Bu презентацияда мен теологик, фәлсәфи нерге кірмеше, әзірәк исламның жәмғияви динамикасын ничек алға барганын күз алдына тора телим һәм төп терминнар буларак шәхес, җәмәгать, монда җәмәгать татарча әзрәк үзгәргән инде, ләкин төп мәгънәсе дип әйтик шуны кулланам. Община буларак шуңа русчасында яздым. Җәмгыять, общество, дәүләт, государство, дәүләт, империя. Бездә икесе дәүләт диләр инде. Һәм бу мәгънәдә бу кешеләрнең, җәмгыятьләрнең, дәүләтләрнең шушы иман, дин, гырыф, гадәт, мәдәният, культура буларак мәдәният һәм цивилизация буларак белән бәйләнешен күрсәтәсем килә. Никадәр инде кулымнан килә, шуны хәтта күрсәтеп карармын. Бу Нур тауы, Җабал Нур дип аталган. Монда Хира мәгарәсе бар. Сез белгән, бөтенегез беләсездер инде, шушы мәгарәдә беренче буларак Мөхәммәд пәйгамбәргә, мөселманнарда саллаллаху алейхи ва саллям диләр инде, беренче вахи килә, беренче аятлар килә. Һәм монда без бер шәхесне күрәбез, әйме? Башка ислам дигән әйбер юк әле, шушы шәхестә бу килгән аятлар. Мин монда хәзер ислам диненең хаклыгын, хаксызлыгын бу бәхәсләргә дә кермим. Бүтән кеше буның ниндидер табигатьтән тыш, гадәттән тыш бер вакыйга булганын кабул итә. Востоковедлар да, шәркиятчеләр дә кабул итә. Аның инде калганы ышанышка бәйле. Кемдер Аллаһ Тәгаләдән килгәнен ышана, кемдер анда ниндидер аерым бер кичерешләр булганына ышана. Һәм менә шунда бер шәхес күрәбез. Бу Мәккә кырыендагы тау. Һәм монда шу берәйберне әйтеп китим, бу инде бик лекция калышы түгел. Мәккәне гадәттән нигәдер шул итеп без күз алдына китерәбез, ләкин ул күбрәк таулык. Киләсе слайд. Менә бу Хира мәгарәсенең бүгенге хәле. Гомумән әйткәндә шушы слайдтан битереп тә булыр, ләкин без дәвам итәбез. Аннан соң шушы Мәккәдә пәйгамбәр дәгъват кыла башлый. Туганнарын чакыра, танышларын чакыра, хатынын беренче буларак хатыны ислам диненә керә, ул вакыттагы дингә инде. Мәккәдә яшәүчеләрне чакыра башлый һәм аның кырыенда бер җәмәгать барлыкка килә. Ул җәмәгатьнең иң нык аларны бергә тоткан әйбер, беренчесе иман, икенчесе туганлык. Чөнки ул җәмәгать эчендә булган бөтенесе дә мөселман булмый. Без белгәнебез шикелле, аның мәсәлән абые аны нитә, саклый һәм үзенең кабиләсен дә тота, бергә аларга бойкот та игълан итәләр, ләкин ул ислам диненә керми. Һәм шул иман һәм туганлык. Бу Мәккәдә бу иранларның төшергән фильмнан багай. Монда инде потлар күрәсез, бу әле нигә хәтле. Мәккәне алынган хәленә хәтле. Җәмгыять, гомуми буларак әйткәндә, җәмгыять дошман буларга. Һәм булар шушы дошман вакытта дәүләт дигән әйбер юк, мин шуңа аны кавычканың ичендә, скобка ичендә яздым. Ул дәүләт сыман бер әйбер, ләкин ул вакытта Мәккәдә дәүләт дигән әйбер юк. Нидер аксакаллар шурасы бар, шулар уртак карар бирәләр инде. Менә бу җәмгыять ичендә, дошман булган җәмгыять ичендә җәмәгать яши һәм ничектер алга китергә маташа инде. Шунда әйтеп китәргә кирәк. Киләсе слайд. Мөселман җәмгыятьләр, ягъни ислам гомумән һәр вакытны беренче буларак заман һәм мөхитнең тискәре шартларына җавап бирү юлын эзли. Башланганнан бирле ул инде мөселманнарга гына һәм исламга гына хас әйбер түгел, ул бөтен гадәттә бөтен кешеләргә дә хас әйбер. Ләкин моны ассызыкларга телим. Һәм ул аннан соң ул җавапны тапкач, ул шартларны үзенә файдалы итеп куллана. Кулланганнан соң, или кулланганда ул үсә, алга китә, аннан соң ул җимешләрне ашап, туеп, йокларга ята. Шундай метафора куллансак, аннан соң яңадан башлана бу. Бу йоклап ятканда тискәре барлыкка килә, тагын шушы цикл кабатлана. Киләсе слайд. Һәм булар
бик каты шартларда яшиләр, бик авыр шартларда, бойкот игълан ителә һәм башка начар әйберләр эшлиләр, анда нитәләр, оскорбляет ничек була, значит, көләләр, кимсетәләр һәм булар хиҗрәт кылырга карар бирә. Беренче хиҗрәт монда булмый, ул кичкенә бер җәмәгатьнең Эфиопиягә китүе белән була, ләкин зур хиҗрәт без белгәнебез. Шушы бу милади инде наша эры 622 елда була һәм шуннан бирле хиҗри безнең тәкъвимне хиҗри календарьны шул елдан нитәләр кабул ителә аннан соң. Менә 320 километр була. Менә күрәсездер инде монда таулар, монда да тау, монда шүл аша китәр, ләкин анда да таулык җир инде, Азис җир, Ясриб дип атала. Аннан соң Мәдинә сүзе барлыкка килә. Ул гомуми буларак шәһәр исеме дә, шәһәрнең тәрҗемәсе дә. Киләсе слайд. 3нче этапта Мәдинәдә яшиләр. Бу рәсем соңрак нителгән рәсем, әлбәттә ясалган рәсем, чөнки ул вакытта манаралар юк. Ул аннан соң килгән әйбер. Безнең исламда теге менә Рафаэль абыйда теге бидгат, новаторство диде бит, анда бик күп әйбер, шуннан соңрак барлыкка килгән. Кулланышлы әйберләрне, файдалы әйберләрне мөселманнар һәрвакыт кулланганнар һәм үзләренең тормышларына, яшәешләренә керткәннәр. Хәзер менә ул анда яшәгән кешеләр кемнәр? Беренчесе мөселман мәккәлеләр, ягъни мухаҗирләр анда килгән. Икенчесе Мәдинәдә ислам кабул иткән кешеләр. Аларны ансар дип атыйлар инде. Яһуди кабиләләре яши. Һәм башка кешеләр мөселман да булмаган, анда бәлки мушрик, язычниклар, бәлки ул вакытта агностик булган микән белмим, но шундый кешеләр дә булган ихтималы зур. Монда дәүләт дигән әйбер, әлбәттә дәүләт дип әйтеп булмый, ләкин ул вакытта җәмгыять иптәш дип әйтик. Чөнки мөселманнар анда барганда килешү төзиләр. Аны кайбер вакытта русча Мәдинә конституциясе диләр. Ул үзара яшәү ни инде. Менә тыш политиканы мөселманнар аның өчен җаваплы. Эштә бөтен кеше үзенең кануннарына, үзенең тәртибенә күрә яши. Яни яһүдләр үзләренең шәригате аларның үзләренең кануннарына күрә яшиләр инде. Һәм тагын башка кешеләр дә вакыт әлбәттә бар. Монда яни иман теге Мәккәдә гел иман гына дип әйтеп була, ул вакытта иманның нигезләре төзелә. Диннең бер өлеше генә барлыкка килә әле, гомуми булар караганда. Монда инде бу хиҗрәт 12нче елларның 10нчы елда буламы, нидән барлыкка килгәндә, исламның барлыкка килүеннән, монда инде 10 елдан күбрәк вакыт узган була. Пәйгамбәрнең вафатына 23 ел тулган була. Һәм монда гырыф-гадәтләр барлыкка килә. Яни мөселман гырыф-гадәтләр, ләкин ул гырыф-гадәтләр эчендә гарәпләрдән күчкән әйберләр дә бар. Алар бөтенсе әкрен-әкрен дин эченә керә, теге яки булай киләсе слайд. Менә монда кызык әйберләр шушы. Беренче буларак җәмәгатьләр арасы килешү төзелә. Яһудиләр дә өммәткә керә. Менә моны бик сирәк әйтәләр, бик сирәк ассызыклыйлар. Яни ул вакытта өммәт дигән әйбер, яни мусульманская умма дигән әйбер, ул вакытта яһудләрдән да керә. Яни умманың иң беренче үрнәге, иң беренче вазгыяте башка диндәге кешеләр, ләкин мөселманнар белән бергә яши торган, дуслык эчендә яши торган кешеләр дә өммәткә керә. Хәзер менә бу моментта бик кызык, яни мунафиклар барлыкка килә. Мунафик дип кемне әйтәләр? Яни мин мөселман дип йөри, ләкин үзе мөселман түгел, үзе ышанмый. Мунафиклардан тыш башка кешеләр дә мөселманнарга буйсынган, ләкин ышанмаган, иманы булмаган кешеләр дә яши. Һәм менә бу кызык әйбер, җәмәгатьтән җәмгыятькә үскәндә, ул җәмгыять эчендә булган кешеләрнең бөтен кеше тиз генә иманга килми инде. Тиз генә түгел, беркайчан да бөтенесе иманга килми һәм ничектер шундый төрле караштагы кешеләр барлыкка килә. Һәм җәмгыятькә күчкәндә үзара низаглар да барлыкка килә.
Мәдинәдә мәсәлән бик ул анда мөселманнар бик сызыкларга яратмый, ләкин инде конкуренция не бар инде, бәйге бар анда мөхаҗирләр арасында, ансарлар арасында, ул аннан соң хәлифә сайланганда күренә башлый. Һәм диннең җәмгыяви роле арта. Хәзер без иман дигәнек Мәдинәдә, Мәккәдә, монда дин җәмгыятькә чыга. Ничектер теге татарларда бу як теге як дип әйтә, бит бу якны тәртипкә китерүдә, җәмгыятьне берләштерүдә, аның функционировать итү ниләрендә бик зур роль уйный башлый. Киләсе слайд. Мәккәне алганда инде Гарәбстанның бер өлеше мөселманнарга буйсынган була. Мәккәне алганнан соң тулайым диярлек, яни хәлифәләр шырына хәтлек, без хәзер Сауди Арабистан, Йемен, Оман дигән бөтен ул ярты ничек дип әйтәләр, полуостров, ярым утрау, ул ярым утрау инде мөселман була. Һәм бу дәүләт ниләрен сыйфатларына килә, һәм дәүләт дип әйтеп була. Һәм бу дәүләт мөселман була. Бу дәүләттә кемнәр яши? Яни дин кардәшләр, мөселманнар. Мөселман булган Мәккә мөшрикләре, сез укыган бардыр тарихтан, ул Мәккәне алу анда кан булмый, бер-ике вакыт сугышудан башка бөтен кеше нитә инде. Кабул итә исламның һәм пәйгамбәрнең хакимиятен, ләкин бу бер көндә бөтен кеше мөселман була дигән әйбер түгел, аларның эчендә шыннан мөселман дип әйтик, хуш тырнаклар эчендә, яисә теге иманы нык булган, бөтен әйберне кабул иткән кешеләрнең саны күпмедер, аны әйтеп булмый. Һәм башка җәмгыятьләрдә бар бу ярым утрауда мөселманнар булмаган кешеләр дә бар. Монда әкренләп инде гырф-гадәттән мәдәният барлыкка килә башлый. Яни монда исламның барлыкка килүеннән бер нәсел булай, социаль фәннәрдә 25-30 ел диләр бер нәселне, һәм бу 23 ел узган була пәйгамбәрнең вафатына хәтле, һәм бер нәсел дип әйтеп була. Инде булар теге тулайым ислам белән берләшеп, шуның эчендә яшәп, үзләренең гырф-гадәтләре белән бергә шундый бер мәдәният ни барлыкка килә инде. Киләсе слайд. Менә кызык әйбер барлыкка килә. Хәзер бу дәүләт булгач, моны дин итеп зур дәрәҗәдә инде шәхес дәрәҗәсеннән җәмәгатькә күчте, аннан соң җәмгыятькә күчте, аннан соң дәүләткә күчте. Һәм менә бу дин термин, бу дин атамасының төрле ниләре бар, сыйфатлары бар. Менә бик мәшһүр бер галим Әл-Мәвәрди. Бу Дарул Ислам, Дарул Харб дигән әйберләр, бәлки Әл-Мәвәрдидан соң шундый нигә килә инде. Уртак бөтен кеше ягыннан кабул ителгән терминнарга керә. Бу мәсәлән дин кырында шундый кызык әйберләр яза. Мин үзем дә укыгач бик шаккаткан. Дин берләштерүче килүшенең беренче нигезе. Яни ул анда 3 нигез әйтә, менә кешеләрне берләштерүче нигезнең беренчесе дин ди. Акыл диннең тамыры, ләкин акылны анда тәрҗемәдә кайбер тәфсир, шәрх төшергәннәр әйтә, ул аны акыл теге именно рацио, разум буларак кына түгел, ул аны йөгән ничектер теге атларны йөгән куялар бит инде, теге кешенең бәлки нәфесен, начар тойгыларын йөгән куя торган бер әйбер буларак кабул итә. Яни бу дин, акыл һәм шушы кешене ниндидер тәртипкә китердер аны әйбер. Һәм шул кеше дин җәмгыятьне инша итә торган караш һәм хөкемләр системасы ди. Һәм бу галим дин дип әйткәндә исламны гына күз алдында тотмый. Ул башка, яни ниндидер гомуми әйбер сөйли. Һәм ул бер дәүләтнең дине булган, бер диндә булган дәүләт эчендә башка дин әһелләре дә яши ала. Һәм ул аны гел ислам эчендә башка неренә түгел, башка диндә буларак кабул итә ала. Һәм мәсәлән без монда уйласак, бу дин төшенчәсе ул теге иске элекеге Мәккә, Мәдинәдәге дин белән берме юкмы? Минемчә бер үк әйбер түгел. Монда дин күбрәк ул вакытта
дин күбрәк менә шундый зур социаль җәмгыяви роль уйный башлый һәм аннан соң аның bütün процессларга чагылышы да булачак. Киләсе слайд. Бишенче ислам дөньясы кайыр вакытыннан Дарул Ислам да дип әйтәләр, ләкин аны бүтән кеше кабул итми, шуңа без татарча дик ислам дөньясы. Монда менә беренче халифалар булган вакыт менә яшел белән, аннан соң фиолетовый аммиятлар 750 елга хәтле алынган җирләр, ягъни аны мөселманнарга да фатих ителгән дип ачылган ниләр. Бу да аббаситлар 750 елдан соң 1258-ге хәтле булган. Ягъни бик зур бер дәүләткә, империяга әйләнә. Әле гарәп ярым утравында дип әйткәндә бер дәүләт шикелле рәвешендә, ләкин мондый зур территорияларга хөкем булгач, бик күп проблемалар чыга. Чөнки монда төрле халык яши, телләре дә төрле. Анда гарәп теле генә түгел, фарс теле дә керә, анда копытлар, ниләр, бик төрле телләр белән каршыга киләләр һәм монда төп процессларның берсе шәригатьне кодификацияләштерү. Мен әйткәнем бит, ислам ниндидер бер тискәре, яисә авыр бер процесс белән ул процесс алдына килгәндә ул ниндидер җавап эзли. Менә ул безнең белгән мәзһәбләр шушы таралганда ислам дине югалачак, без моны ничектер бер тәртипкә китергә тиеш дип уйлыйлар һәм шуннан башлана. Коръәннең дә бер китап рәвешенә килүе, бер том буларак ясалу шушы куркулардан. Кешеләр бит гарәпчә белгән, әйбәт гарәпчә белгән кешеләр алар аны ятлый, яттан белә Коръәнне, ләкин фарсларга укытканда алар аның авазын дөрес әйтми, яисә анда аятларны бутый итә. Шуның өчен халифалар вакытында ул Коръәнне җыештырып, бөтенесе аны тикшереп, нитеп дөрес бер том рәвешендә аннан соң берләштерәләр. Монда инде хәзер мәдәният кенә түгел, мәдәниятләр дә барлыкка килә. Чөнки шул ук анда Хорасанда, Испаниядә, Гарәбстанда бер мәдәният бар дип әйтеп булмый. Культура буларак, цивилизация буларак бер дип әйтеп була, чөнки ул эченә бөтенсен дә ала. Ләкин мәдәният, культура буларак төрле мәдәниятләр барлыкка килә. Киләсе слайд. Һәм менә бу, мин монда бу uzun 10-11 гасырлык вакытны ишенә бик кермим. Мин моны гомумән ислам дөньясы вакыты, ягъни ислам цивилизациясе барлыкка килгәч, шушы цивилизация ничектер уңышлы рәвештә, төрлечә җирләрдә төрлечә була әлбәттә, ләкин гомуми буларак уңышлы рәвештә алга бару һәм дөньяда яшәү вакыты дип билгелим инде. Шырның бүтән булган сорауларына җавап табып ала киткәч, цивилизация барлыкка килә. Ягъни ул вакытта мөселманнар бүтән өлкәдә дә билимләрне, төрле әйберләрне алып, үзләштереп, аларның үстендә эшләп һәм яңаша караш чыгарып, моны алга алып баралар. Ягъни фәлсәфәдә дә, фәндә, дәүләтчелек сәнгатендә дә, мондый сәнгатьтә дә, мәгарифтә дә, сугыш ысулларында да, икътисадта да һәм башка бүтән җирдә ислам дине, ягъни шушы зур дәүләт, империяга хас әйбер, аны тәртиптә тоткан әйбер, әлбәттә үз арасында сугышлардан ярдә бик күп, ләкин гомуми мәгънәдә моны цивилизация дип әйтеп була. Ул аны алга баруын, шушы цивилизация булып төрле сорауларга җавап табуында дип уйлыйм. Ислам дөньясы белән ислам дине бу шур өчен бер тигез атама. Ягъни дин һәм шушы зур цивилизация бер әйбер дип. Без мәсәлән мөселман фәлсәфәчеләре, фәйләсуф диләр инде аларны. Мөселман фәлсәфәчеләр дибез. Ләкин шуннан аны мәсәлән Мәккә вакытына кире кайтарсак, алар мөселман булыр микән ул вакытны, булмас микән, ул бик зур сорау.
Ләкин алар ислам дөньясында яшәгәч, алар никадәр дәрәҗәдә ислам динен кабул иткәч, бик каршы бәлки чыкмаганнар, каршы чыкканнар да бик күп. Анда атеистлар да була, ошактан ниләр? Демәк, дин монда ничектер гражданство дип. Гражданство плюс культура плюс традиции. То есть, ну, нидән тыш инде, религиядан тыш. Үзара низаглар арта, чөнки бу империя нихәтле зурайса зурайсын, ичендә ул айрым җәмәгатьләр дә бар, айрым дәүләтләр дә бар, айрым нердә барлыкка килә, һәм алар үз арасында талаша башлыйлар әлбәттә. Мөселманнар нормаль кеше кебек һәрвакыт үзара талашалар. Һәм тарихта карасак, бәлки шутласак, иң күп анда сугышлар мөселманнар үз арасында алып баргандыр. Һәм кеше анда үлем саны бәлки колониаль хәтле анда беренче, икенче дөнья сугышларына чыгарсак, үз-үзләрен үтергәннәрдер бәлки. Чөнки сәясәт кергәндә анда калган әйберләр аның өчен инструмент кына була башлый. Иман мәсьәлесе әзрәк икенче планга китә. Бу икенче планга китүне бүтән кеше мөселман дөньясында, ислам дөньясында яши, бүтән кеше мөселман. Нәрсә эшләргә кирәк алар белә, булай да мөселман бит. Ләкин ул вакытта менә суфичилык килеп чыга. Без теге менә нормаль мөселман бар, ләкин ул мөселманның әзрәк дәрәҗәсен күтәрик әле, ул тагын да чистарак булсын, тагын да тәртиплерәк булсын, һәм ул шын үзенең яшәеш мәгънәсен аңласын дип бер шундый агым килеп чыга. Һәм алар билгеле бер дәрәҗәдә, анда процентлап әйтеп нитү бик авыр инде, ләкин кайбер җирләрдә бәлки 5, 10, 15, 30, бәлки 50%-ка җитмәгәндер инде. 20-30% халыкны үзенә җәлеп иткәннәрдер инде. Әзрәк элитар булган ул әйбер, ләкин аларны хөрмәт иткән халык санынан сөйлим. Башка җәмәгатьләрдә торыла, бу суфичилык кына түгел, анда бергә эшләгән кешеләрнең берләшмәләре барлыкка килә. Чөнки теге дин үскә барганда аста кешеләр ничектер ялгыз кала, ничектер берләшергә шундый бер таләп хис итә башлыйлар. Һәм менә бу иң алдагы Мәккәдәге сыман ничек җәмәгать барлыкка килә, ислам дөньясы ичендә дә нәкъ шулай менә җәмәгатьләр барлыкка килә. Киләсе слайд. Татарларга килгәндә, кыскача гына мин монда бик аларга күп ни ясамыйм, Рафаэль абый сөйләде. Бик Болгария без белгәнебез, сахабалар вакытында мөселманнар барлыкка килә. Безнең беренче аталарыбыз, мөселман булган аталарыбыз дип шуларны әйтеп була. Монда мин Рафаэль белән әзгәрән килешмим. Чөнки ул теге 7нче гасырда Харизмнан сәүдәгәрләр Булгарга килгән ди, ләкин гарәпләр Харизмны 712 елларына яулап ала, чөнки шуның өчен 7нче гасырда алар никак бара алмый. 8нче гасырда гына баралар. Сахаба вакытында без картага карасак, халифат нигә хәтле килә, Дербент һәм Кавказга хәтле килә. Анда Хәзәр әле бик зур булмаган каганлык. Аның кырыенда булгарлар яши. Ягъни алар арасында һәр вакытта әлбәттә сәүдәгәрләр дә йөргән, анда дәгъвәтче булганнар да йөргән. Шул вакыттан сахабалардан динне алганбыз дигән әйбер дөрес буларга ошаган. Алар монда хәтле килмәгәннәрдер инде һәрхәлдә, ләкин ул вакыттагы булгарларны ислам дин белән таныштырганнар һәм алар эчендә нәкъ шулай без күргән модель шикелле теге айрым шәхесләр, аннан соң җәмәгать барлыкка килә һәм алар әкрен-әкрен кайрактан тиз-тиз теге Кама, Волга, Идел якларына килгәндә алар билгеле бер җәмәгать, зур җәмәгать булай инде мөселман булган һәм 922 елда рәсми буларак кабул ителә. Рафаэль абый сөйләде. Монда тагын бер тапкыр ассызыклыйм. Бу ни өчен барлыкка килә? Булар булай да яши. Нигә аларны рәсми буларак кабул ителә кирәк? Чөнки тискәре шартлар бар. Хәзер каханлыгы белән бәйге бар, сугыш бар һәм булар моңа җавап буларак шундый рәсми рәвештә хәлифәгә буйсынуны сайлыйлар. Аннан соң инде Жучи улусына керә, бик теге каты сугышлардан соң Алтын Урданың, ләкин Алтын Урданың исламлашуында ролен уйный. Монгол татарлар дип атаган
зур җәмгыятьчелек безне җиңә, или кайсы аларның арасында кайсы бездер, мин әйтә алмыйм, чөнки төрлечә аннан соң буталган. Икесе дә без булып чыга инде. Аннан соң безләр берләшә дә татарлар барлыкка килә. Һәм булар мусульман була. 1552-дән соң татарлар ябык җәмәгать, җәмгыять. Моны җәмәгать кенә дип әйтеп булмый, чөнки алар аерым авылларда инде яшәгәндә, ул гел дин белән генә берләшкән бер берлек булмый. Алар җәмгыять рәвешендә яши, аның эчендә теге biz belki dini bik katı bulmaganlar da bulaydı, lakin alar bik nek yabılalar, hem ularını kutkara indi. Andan sonra 18. asırın ahırında, tağın Rafael abiga sıltama yasimeli, resmi olarak cemiyet olarak kabul ettiler, hem bu Rusiyanın siyasetine de, işki cemiyevi işlerine de, iktisadına da kirivini temin etti. Kile slide. أي محكمية Оренбуржия шариғия. Yani Rusçaға тәржіме айтсақ, турысынша шариатский суд Оренбурга мұсылмандарның. Қазір келе модернға келіп жете мұсылмандар. Бұлар йоқлап ятайын бұл вақытына, менімше. Ләкин түрлі қарашлар бар. 1798 жылы бұғай Наполеон Каирны яулап ала, һәм бұл бик зур шок була. Чөнки ул вакытка хәтле андай иң зур шәһәрләрдән берсен көнбатыш ала алган булмый әле. Анда инде төрле әзрәк перифериядә булган җирләр күчә көнбатыш илләрнең кулына, ләкин моның хәтле теге ни бар, мәсәлән, төрекләрдә шундый бер сүз бар инде. Құран Мәккәдә төшкән, Каирда оқылған, Истанбулда язылған. Мен аңа үстіп Санкт-Петербургта басылғанда деймін де, ол бірінші тапқыр зур неде бұлар ағынды. Міне Каир шундай бик зур, бик мөһим шәһәр, һәм шунда Наполеоннан яулап алғаш, бүтін кіші бик шок кешірі, һәм бұл вақытта аннан соң біз қайда нәрсәдер эшләргә кирәк дип уйланулар башлана. Яғни алар аңынчы да була әлбәттә. Менә шул ук Госманлыда Лале дәвре дигән бер вакыт бар инде 18-нче гасырның башында. Ләкин анда аның хәтле бик тирәнгә китмиләр алар. Тагын кире ничек, чөнки менә Госманлының 16-нчы 17-нче гасырда карасак, ул дөньядагы иң көчле дәүләт дип әйтеп була. Һәм бүтән Европа дәүләтләре аларга теге астан үскә карый инде. Анда делегациялар йөри, алар аның белән бик шок каталар, китаплар язалар. Булар да үзен ни дип уйлый? Без бүтән дөньяда нәрсә яулап алып була, без яулап алдык инде. Һәм без иң әйбәт, иң яхшы ниләр, шуның белән тукталалар инде. Менә бүтән кеше күргән бардыр, Великолепный век дигән сериалны, шушы вакытны күрсәтә, ләкин бер ягын гына, теге хатын-кызлар ягын гына күрсәтә дип әйтеп була. Анда Сөлейман хәлбуки үзенең тормышында бәлки 80% вакытын ат өстендә сәфәрләрдә кичергәндер, ләкин анда һәр вакыт теге хатын-кызлар белән сөйләшеп, талашып, ниндидер фитнәләр эчендә генә яшәгән сыман күрсәтәләр, ләкин сериал кызык инде. Һәм шушы менә модерн вакытында мусульманнар моңынча күрелмәгән әйберләр белән капма-каршы килә инде. Колонизация башлана, милләтчелек дигән әйбер туа. Мусульманнарда моңынча булмаган әйбер, чөнки алар теге ничектер кабиләдән туры мусульман дөньясына, ислам дөньясына күчкәч, ул әйберне күрмәгән булалар. Позитив белемләр тарала башлый. Һәм буларга җавап юк мусульманнарда. Атеизм зур бер хәрәкәт, зур бер агым рәвешенә керә. Секуляризм, яни менә секуляризмны кыскача гына әйтеп китим, ул теге исламда ни диләр, ислам от политики не отделим, всегда были вместе дип шундый сүзләр инде. Гаятә русча әйтәләр шуңа. Ул бик алай түгел, чөнки менә Birinci dört Raşid halifələrdir yine təgə праведный tatarşa Tuğrı halifələrdən soň nizaqlar şıqqaş, ammiyatlar kilə
неге, хакимиятке, һәм алар үз балалары халифалар була башлый. Ул булмаган әйбер, һәм аны Коранда да юк, Сүннәттә дә андый әйбер юк. Һәм ул вакытта бүленә башлый инде. Бер никадәр дәрәҗә секуляр дәүләт дип әйтеп була бөтен бу ислам дөньясын. Һәм капитализм килә инде. Рафаэль абыйның яраткан әйбере капитализм булса, безне бөтен әйбер булар. Ул да инде бер подход, әзрәк редукционист подход, кызык әйбер. Киләсе слайд. Минемчә, бу модерн вакытында төп ике мәсьәлә бар. Беренчесе, ислам дөньясы юкка чыга. Бөтен мусульманнар өйрәнгән, менә безнең дәүләт яулап алынган булса да, ләкин ислам дөньясы бар. Халифа бар, халифа дип атарлык кында, султан бар, Османлыда ислам дөньясы бар. Шушы вакытта ислам дөньясы юкка чыга. Иң зур не инде 1923-тә халифалыкны юкка чыгара Ататүрк, һәм ул вакытта шушының фотографиясы дип әйтеп була инде юкка чыгуның. Һәм дини искечә яшәп булмый, чөнки иске дип әйтеп теге киткән әйбер түгел, ләкин менә ислам дөньясын белән дин бер тигез мәгънә килгәндә, бу ислам дөньясы булмагач, динне ничек яшәргә кирәк дигән сорау барлыкка килә. Киләсе слайд. Монда татарлар турында кыска гына әйтеп килим. Җәмгыятьтән дәүләткә күчү омтылышлары була. 1920 хәтта төрле проектлар, Идел, Урал штаты, анда айрым республика проектлары була. Буларны мусульман дип әйтеп булмый. Булар секуляр, күбрәк милләтче караш үзләштергән ниләр була. Бөтенесенә сәлам. Аннан соң секуляр коммунист дәүләт барлыкка килә. 1920-28-29 елларга хәтле безгә әле бик яшәргә бирәләр дигән. Анда мәдрәсәләр ачыла, китаплар басыла һәм башка. Ул вакытта ширкәү белән бик нык маташалар, ләкин мусульманнарга тимиләр, чөнки уйныйлар инде мусульманнар белән. Башта безнең хакимият, коммунистларның хакимияте утырсында без көчле булдык та, аннан соң буларны битербез дип. Чөнки алар мусульманнар коммунистлар өчен бик зур ни булмый, конкурент булмый, ниндер. Аннан соң инде атеист дәүләт үз эшен башлый. Һәм монда теге душман мөхиттә җәмәгать яши ала, ләкин атеист, менә коммунистларның ясаган политикасы эчендә алар җәмәгатьләрне дә битерә башлый. Кешеләрнең шәхесләрен фикерләренә кирип тә аларны мусульман булудан туктатырга тырыша, ләкин моны тулысынча булдырмый. Моны Мәки Альфрид әйтеп үтер. Без аңа белән килешмибез бүген, ул әйтә, анда динамика булган ди, ләкин мин әйтәм, тыштан ниләр дәүләтнең сиясәте бик нык тәэсир иткән, ләкин ул ислам мәгърифәтен битерәләр дәүләттә, кешеләрдәге иманны битерә алмыйлар. 1981 елдагы опрос буенча бу иң түбән дәрәҗәдәге иман күрсәткече дип әйтик инде, 30% кеше иманлы ди татарлар арасында. Ул совет вакытындагы опросларда күпме кеше куркып әйтмәгәндер, ансын белә алмыйм, ләкин кешеләрнең яртысы иманлы дип әйтеп, мин шулай дип уйлыйм. Мусульман дими, верующий. Һәм исем кушулар, никахлар һәм җаназалар таралган була. Алар астыртын булса да күрсәтмичә аларны эшлиләр. Һәм 91 елдан бирле секуляр демократ дәүләт барлыкка килә. Нихәтле секуляр, нихәтле демократ, нихәтле дәүләт ансы айрым мәсьәлә, ләкин гомуми буларак байтып әйтеп була. Һәм бу вакытта тагын шул ук цикл, тагын шәхесләрдән җәмәгатькә күчү һәм җәмгыять белән бергә ничектер алга бара, мөхит һәм дәүләт партнер дип әйтеп була инде. Дус, иптәш рәвешендә, кайыр вакытны дошман, кайыр вакытны иптәш, ләкин демократ сыйфатлары да күп инде. Киләсе слайд. Һәр модернга кире кайтсак, бу җиңелүнең, яни күп мусульманнарның, гыйлеманың күбесе без җиңелдек ди, без начар яшибез һәм сәбәп вариантлары шушы ди. Беренчесе, динне дөрес яшәмәгәнгә бу хәлгә килдек. Дин безнең
деградировать итте, төшті, біз аны дұрыс яшамайбыз, дұрыс оқымайбыз. Екіншісі айта, күн батыш алға кеткенде біз йоқлап қалғанбыз дей. Үшіншісі айта, дин бізді алға кетуден тұтқарлый. Келесі слайд. Һәм бұларға жауап ничек бирге. Беренчесе айта, кире кайтарга кирәк, динне дөрес яшәмәгез, дөрес яшәргә кирәк. Бу мин монда куш тырнак эченә алдым сәләфичлек, чөнки бу без бүген сүгүргә яраткан сәләфиләр түгел, гомуми мәгънәдә моның эчендә суфиләр дә бар. Ниләр дә чөнки күпчелек мусульман пәйгамбәр һәм халифалар вакытын иң алтын гасыр дип уйлый һәм ул вакытка кайтуны омтыла. Шуның өчен бик зур ниләр алсак инде кыссалар эчендә сәләфи дип һәр бер кешендә әйтеп була. Ләкин теге без яңа бидгатлардан ниләрдән бу бөтенләй бер начар без кире кайтырга кирәк дигәндә сәләфичлек дип әйтеп була инде. Иманны саклап динне яңартырга, фәннәрне үстерергә дигәнне тагын бер тапкыр куштырнаклар эчендә җәдитчелек дип әйтеп була. Реформаторство, реформация дигән сүзгә мин килешмим, Рафаэль белән, чөнки реформация ул христианнарга хас әйбер, монда бик күп әйбер туры килми мусульманнар белән, ләкин реформаторство дип әйтеп була инде. Һәм өченче вариант дин безне бөтенләй белән дин тоткарлый. Һәм шу иман һәм гыйбадат тарафларыннан ваз кечип, мәдәният буларак дәвам итә ала диләр. Секуляр милләтчеләр һәм либераллар. Бөтенләй ваз кечергә кирәк дигән коммунист һәм аларның кырындагы кешеләр шулай ди инде. Киләсе слайд. Һәм шушы этапның бер 3 минут эчендә битергә тырышырмын. Беренче яртысында 20-нче гасырның беренче башында шушы процесслар бара. Мусульман илләр төрле юл сайлый. Анда Сауди Арабистан сәләфичилек юлын дип әйтик инде. Анда Төркия секуляр милләтчелек юлын сайлый. Секуляр юлны сайлаган дәүләтләрдә көчле җәмәгатьләр исән кала. Яңалар барлыкка килә. Кире тагын теге Мәккә вакытына кайткан сыман, әгәр бу Советлар Союзы сыман булмаган дәүләт икән, ну анда дәүләтләр бик күп булмады, Советлар Союзы сыман, хәтта шул ук секуляр исламга каршы булган Төркиядә алар моның Советларда сыман сәясәт алып бармаганнар. Һәм андагы, мәсәлән, суфиләргә карасак, 19-нчы гасырда көчле булган җәмәгатьләр ике, берсе Накшибанди җәмәгате, берсе Мәвләви. Мәвләви дәүләт белән бик якын була. Һәм бу халифәлек юкка чыккач, яңа дәүләт, секуляр дәүләт барлыкка килгәч, Мәвләви бөтенләй бетә. Накшибанди үзеннән теге астан дип әйтик, бер үз самоорганизация аша барлыкка килгән ниләр, алар кала һәм алар төрле юлларны сайлап, ничектер алга баралар. Дәүләт белән җәмгыять буявын алмаштыра. Менә без әйттек бит, бөтен кеше мусульман дәүләте, рәсми буларак мусульман дәүләте булгач, бөтен кеше мусульманга әйләнә. Аннан соң дәүләт буларак, җәмгыять буларак секулярны сайлагач, кешеләр сакалларын кырып секуляр була. Бөтенесе дип әйтеп булмый, ләкин мәсәлән бер теория бар. Ышанган иманлы кешеләрнең саны һәр вакыт бер булган. Анда востоковедлар яратайын адамы да Потсдамы дигән дигән. Бүтән тарих буенча анда бәлки анда 20% булгандыр. Ләкин теге гомуми буяу үзгәргәндә кешеләр шуган карата инде. Менә бу мин Төркияне бик күп тикшеренәм. Анда бик кызык инде. Менә әзрәк мусульманрак хакимият килгәндә кешеләр сакалларын үстерә башлый анда. Бу хәтта ни менә бер кеше милләт вәкиле була, депутат. Сакал барлыкка килә. Аннан соң икенче партия күчкәндә сакалын карады. Шундыйрак ни инде. Кызык процесслар бара. Кире кайтырга карар кылган дәүләтләр алга китми. Моны теге татарча бик кызык булды. Бу теге кире кайнап битне алга барып булмый. Шуның өчен менә гарәп илләрендә ниндидер үсеш күреп булмый. Әгәр дә нефть булмаса, вообще анда нәрсә булган аңлап булмас иде. Ләкин кайбер анда бу эмиратлар әле более-менее үсеш бар, ләкин Рафаэль абый әйткәнчә, монда кушылам, ниндидер яңалык, ниндидер яңа интеллектуаль бер нинди әйбердә күрсәтмиләр алар, кызганычка каршы. Киләсе слайд. Икенче яртысына күчкәндә, 21-нче гасырга килгәндә, көнбатыш идеология хакимиятенә каршы альтернатива буларак сәяси ислам проектлары барлыкка килә. Бу Мисырда, Пакистан,
бүтін Мәғрибтә, Алжир, Тунис һәм төрле җирләрдә ул менә теге көнбатыш идеология белән бастырганда, нәкъ шул ук идеологияны кулланып, без үзебезнең идеологияны барлыкка китерик дигән фикердән чыга, һәм ул проектлар барлыкка килә һәм бетә. Ул төрле ниләр бар инде, ләкин гадәттә теге политический ислам или исламизм дип атыйлар аны. Ягъни без демократияны да кулланып, хакимияткә килеп, аннан соң шәригатьне төрле өлкәләргә өстән китерербез дигән бер омтылыш ул. Ләкин ул омтылыш аннан соң үзен ничектер күрсәтми, һәм бу 90-нчы елларда инде моны Жиль Кипель, Альвер Руаларның китаплары бар, алар моны бик тафсирлап нидеп язганнар. Соңгы бәлки ниндер күренешләр, менә арабская весна дигән, гарәп яз дигән ниләрдә күреп була инде, ләкин ислам, сәяси ислам үзен нитә алмый, ничектер тугрый алмый, дәлил китерә алмый, нәрсә эшләргә кирәк икән, һәм менә Төркиядәге партияларның эволюциясендә күреп була. Менә хәзерге хакимияттә булган партиялар элек исламчы иде, ләкин 2001дә корган партияның программасы эчендә ислам сүзе бер әйбер дә юк, ислам белән бәйле. Көнбатышка миграция арта, һәм бу тизләнә бара. Евроислам концепциялары чыга, алар гадәттә ике төр, берсе адаптив, без моны кулланып исламнан ваз кечмичә яшәргә тиеш, икенчесе мәдәнирәк, бу беренчесе Тарик Рамазанның Тиби Бассами Тибиның концепциясе, Рафаэловның Евроисламы, менә бу икенчесенә якынрак, ләкин аның үзенчәлекләре бар, вертолетлар бар анда. Секуляр милләтчелек һәм коммунизмның гомуми дәва булмавы аңлашыла. Гитлер, Сталин үрнәктә күрсәткән, бөтен кеше аңлый, без секуляр милләтчелек белән бик кая бара алабыз. Мөселман секуляр мәйданнары исламлаштыра башлый. Бүтән җирдә без менә микрофонны иҗат иткәннәр, микрофон аша вәгазьләр сөйлиләр. Анда телефоннар иҗат иткәннәр, телефоннар аша төрле мөселман әйберләр тарала. Мөселманнар тиз адаптациягә эшлә, яраклашалар һәм куллана башлыйлар. Киләсе слайд. Һәм менә иң мөһим тенденцияләр шулар. Бу Халил Гайтның рекламасы, моңа түләделәр. Шаяртам инде. Менә ислам дөньясының шикләре виртуальләшә. Элек ул географик булган. Менә шикләр, ана империяның табигый шикләре бик төгәл булмый инде, ләкин менә бу авыл мөселман, бу авыл христиан һәм алар төрле дәүләткә хас булуы аңлашыла иде. Ләкин хәзер виртуальләшә. Кеше шул ук телефонын алып, анда хәләл кафеларның кайда булганын аңлый ала. Буларның бер җирдә булуы, бер урамда булуы мөһим түгел. Яни географик шикләрнең тышына чыга. Шул ук җәмәгатьләр, мин Төркияне тикшерәм, 6 иң зур җәмәгатьнең 4-5-е бөтен дөнья булып тарала инде. Анда кайберләре 15 илдә бар, кайберләре 20 илдә. Булар бөтен шикләрне уза һәм ниндидер менә шундый виртуаль яңа өммәт турга шикелле тора. Диннең функциональ бүленүе минемчә, хәзер без моны күрәбез. Бу бер яктан менә религия, чөнки диннең төп мәгънәсе религия белән тиң түгел, ләкин менә хәзерге көнбатышта булган әйбер, яни кешенең ниндидер шәхси әйбере, бу иманга якынрак әйбер, Мәккә, Мәдинә шурына ашаган бер әйбер. Һәм икенче яктан секуляр тәртип. Менә Әл-Мавардини укыдык бит, ул әйтә, ул җәмгыятьне берләштергән ниндидер тәртипкә салган әйбер дин ди. Аны иман белән бәйләми. Һәм менә бу әйбер мөселманнар ягыннан минемчә үзләштерелә һәм моңа якын киләләр инде. Яни шуның өчен бер яктан мөселманнар бу көнбатыш демократиясына үзләштерә һәм аны бәлки эчтән ничектер үзгәртергә тели. Икенче яктан неофундаментализм барлыкка килә. Без бу моны Сириядә, Ирактагы ул террористларда күрә алабыз. Ислам проекты бу модернга җавап бирә алмагач, алар
гел нигә китеп, ифратка китеп, без Мәккә вакытында кебек бөтенләй берне ясарга тиеш дигән төшенчә барлыкка килә. Ләкин аның, мәсәлән, бу ИГИЛ бездә тыелган ИГИЛны карасак, алар бер төсле нигә дә сыйдырып булмый аны. Мәккә вакытында да, Мәдинә вакытында да андагы ясалган әйберләр бөтенләй шәригатькә каршы. Шуның өчен менә бүгенге мөһим тенденцияләр шулар. Бетте бәгыйм. Рәхмәт, Ясин.